Koptu jiller, koptu dulkan, il karabın jil sürer. Исти җилләр ил эшеннән дип аталган шигъри музыкаль кичә карап шигыреннән башланды. Тамаша шагыйрә Лилия Гыйбадуллина язган Дәрдемәнд поэмасына нигезләнеп куелган. Сәхнәдә бер чор шагыйре икенче буын каләм тибрәтүчесе белән әңгәмә кора шикелле. Дөньялыкның зурлыгы да рухын кадәр, рух канатын җиткән кадәр күкләр биек. Сәхнәдә Закир Рәмиевнең дәвамчылары, аның 21нче гасырдагы фикердәшләре Йолдыз Миңнуллина, Рүзәл Мөхәммәтшин, Булат Ибраһимов, Гөлүсә Батталова чыгыш ясады. Кемнәр әйтмәс шигырьне? Әйтер бер ул. Шуканлаган аксак ишәк тулпар түгел. Дәрдемәнд ниндидер җирдән өстен, җир ваклыкларыннан өстен, мәгыйшәттән өстен ниндидер асыл кыйммәтләргә орыну. Фәлсәфи дип кенә дә әйтеп булмый, рухлы һәм чынлап торып җанны савыктыра торган, канат бирә торган шигърият иясе ул. Җәй үтте, кар яңгырлы, көз урнашты, күк тугайның бавырына боз урнашты. Гөл кипте, сабагында кинә калды, былбыл сиңа бер бөртек инә калды. Беренче гильдия сәүдәгәр алтын приискалары хуҗасы меценат сүзнең кыйммәтен белеп иҗат иткән. Шушы ике куплет ашагына да Дәрдемәнд кеше тормышының башлануын һәм бетүен сурәтли алган. Аның шигырьләренең менә һәр сүзе, һәр җөмләсе бик урынлы. Гомумән, теләсәң инде буын шагыйрь өчен дә без Дәрдемәндтән өйрәнерлек бик күп аның серләре, алымнары бар. Безнең элитар шигъриятның ул инде эталоны булып торган шагыйрь. Бүгенге көндә безнең шагыйрьләребез аңарның иҗатына мөрәҗәгать итеп, аңа багышлап ниндидер әсәрләр язалар икән. Бүген аның иҗаты яшьләрне, инде әле генә әдәбиятка килә торган яшьләрне кызыксындыра икән. Ул әлбәттә актуаль. Шагыйрьләрнең чыгышы Фатих Кәрими, Зариф Бәшири кебек шәхесләрнең Дәрдемәнд турындагы истәлекләре җыр-моң белән үрелеп барды. Тамашачылар арасында әдипнең иҗатын һәм тормыш юлын озак еллар дәвамында өйрәнгән кешеләр дә бар. Татар кешесе дәүләт думасы депутатлары булган, югары минбәрләрдән хәзер шушыннан үзенең фикерен ишетергән, татарны яклаган һәм аның менә шушыннан мәдрәсәләр ачуы, мәчетләр төтүе, аннан шунда студентларын теге газет журналлар чыгару, чит илләргә җибәрү, менә башка бер әйбер эшләмәсә дә шушының өчен генә дә аңа һәйкәл куярлык. Кичәдә Дәрдемәнднең милләт өчен янып йөрүе, мәктәп, мәдрәсәләр булдыруы, татар әдәбиятын, матбугатын алга сөрүе искә алынды. Шагыйрьнең данлыклы замана җилләренә бирешмичә җилкәнен киергән карабы бүген дә әһәмиятле. Яны Бәхтиев, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.